Тәбрис соңгы вакытта очратырга туры килә татарча сөйләшергә оялган кешеләрне. Минем очратканым юк, бармы янды калды? Бар, андый кешеләр бар, татарча сөйләшергә оялалар менә. Юк, белмиләр бәлки, сөйләшә белмиләр. Практика җитми. Андай бер бар. Ләкин минемчә ситуация үзгәрде. Абдрахим. Элек мин хәтерлим, бер 10-15 ел элек оялучылар бар иде. Хәзер татарча минемчә трендта. Аны яшьләр күбрәк кабул итәләр, тагын бер тел белгән кебек. Шулай бит инде, теге син әйтәсең. Мин рус телен беләм, татар телен беләм, инглиз телен беләм. Без кимендә 3 тел белә торган халык инде. Теге татарча белгәннәр. Шуңа күрә мин уйлыйм, ул яктан ниндидер кимсенү, нитү, уялу ул аз. Практика гына җитми. Синдә ничек менә бу хасил булды, татар телен ярату, бу әти-әнидән күчтеме? Татарга хезмәт итү. Юк, безнең бер буын үсеп чыкты. Татар гимназияләре, татар мәктәпләре тәмамлаган. Син кайда укыдың? Мин 17-нче гимназиядә укыдым. Галимҗан Ибраһим исемендәге гимназияда әни минем завучида, аңа нигез салучыларның берсе. Әсән Баракшинаның директоры иде. Безнең монда бөтен эшләгән кешеләр, Рәдиф Кашапов Чаллыдан, Айрат Файзрахманов Казан егете, Илдар Шафиковлар, һәм башкалар менә Гүзәл монда утыраймы? Без бөтенебездә татар гимназияләре һәм татар мәктәпләре тәмамлаган кешеләр. Безгә тарихны да башкачарак укыттылар. Шин тарихны әйтик инде. Татар тарихын инде, шулаймы? Татар халкының тарихын, үзебезнең халык тарихын. Хәзер укытмыйлар бит менә. Халык тарихын. Безгә шин мәгънәсендә менә татар халкының тарихын. Ник хәзер укытмыйлар? Хәзер программада ул тыелдымы ул? Юк, ул безнең теге отечественная история дигән әйбер бар, фән бар. Шуның кысаларында, шуның программа кысаларында җирле менә республика тарихы бар. Аны укытучы өлгерсә өлгереп бирә, өлгермәсә калдыра. Үзеңнең гаиләңдә синең малай бит әле? Минем 2 бала инде. 2 бала синең, менә син татарча сөйләшәсеңме? Бирле икенчесе туды инде. Татарча сөйләшәбез әлбәттә. Мин инде гел теге татарча сөйләшүгә кайтарып калдырасым килми бөтен миллилекне. Менә миллилек ул үзеңә ниндидер кысалар, ниндидер рамкалар кую булырга тиеш түгел. Әгәр дә син мин менә татарча гына сөйләшәм дип үзеңә бер рамка куясың икән, димәк ул татарлык ниндидер шикләү белән бәйле. Хәзер дөнья ачык. Юк, гаиләдә шуңа әйтәм, җавап бирәм. Менә шикләр кую дөрес түгел. Кирәк менә син татарча бел, беренче чиратта име, һәм тагын башка телләрне өйрән. Шундый әйбер булырга тиеш. То есть миллилек, татар теле һәм татарлык ул шундый сиңа ниндидер байлык өсти торган әйбер булырга тиеш ул, ниндидер рухи байлык. Шуңа күрә минем малай ул 4 тел өйрәнә. Татар теле инде аның туган теле, татарча сөйләшә ул. Ләшилдә әле татарча гына сөйләшәбез аны белән. Рус теле, инглиз теле, кытай теле тагын аңа. Кытай телен өйрәтү моны кем куйды, нәрсәгә? Кытайлар балалар бакчасында. Инде бакчага йөри ул. Юк, монда бер ниндәй дә сәяси юк. Теге ниндидер теге кытайлар басып ала дигән әйбер юк. Һәрбер тел ул баш мин үстерә. Кругозор өсти, дөньяга карашны киңәйтә. Без шул яктан карап. Һәм кызым бар, улымның исеме Ризаидин, кызым бар Хаят. Әле ул бигрәк кичкенә, бик кичкенә. Татарча сөйләшәбез инде. Ул ничектер безнең өчен ул табигый әйбер, чөнки минем әти-әниләр, абыйларым, безнең шундый зур гаилә, теге бар туганнар, без бөтенебез дә татар теллеләр. Безнең арада русча сөйләшүчеләр бик сирәк. Катнаш никахка ничек карыйсың? Ничек карарга була инде? Кул куясыңмы? Ну, кул куялар имамнар. Әгәр дә үзара кешеләр ихтирам белән карыйлар икән, бер-берсенең мәдәниятенә, диненә, андый үрнәкләр бар. Ләкин алар сирәк була гадәттә. Без азчылык психологиясе бар бездә. Әгәр дә без теге күп санлы милләт белән гаилә корабыз икән, безнең үз билгеләнү менә ул элементлары нидә юкка чыга.